Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Ассызыклап куя Раббыбыз Аллаһ Тәгалә шушы ураза ул минем өчен һәм аның өчен әҗер савабын фақат мин үзем генә бирәм ди. Ягъни Рамазан аеның уразасы шушы Рамазан аенда безнең тәннәребезне, карыннарыбызны ризыктан, эчемлектән, шәһвәтләребез кушкан кайбер гамәлләрдән, хәтта безгә хәләл булган, рөхсәт булган шушы ризыклардан, рөхсәт булган инде эчемлекләрдән, рөхсәт булган хәләл җефетләребездән дә баш тартып торуларыбыз, әлбәттә, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә алар өчен әҗер савапны арттырып бирә. Алар өчен әҗер савапны безгә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә без белмәгән күләмдә, без белмәгән микъдарда бирә. Һәм иншааллаһ, Аллаһ насыйп итсә, без аның әҗерен ахирәттә, кыямәт көнендә күрәчәкбез. Чөнки Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең вәгъдәсе бар. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды. Кыямәт көнендә булыр шундый бер ишек, җәннәтнең ишеге. Аның исеме булыр Райян. Шушы ишектән фақат керерләр ураза тотучылар. Һәм инде Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә. Шушы ишектән керүчеләр турында, ягъни фәрештәләр сорарлар Аллаһның әмере белән, бармы сезнең арагызда ураза тотучылар, һәм инде кат-кат сорарлар, хәтта ураза тотучылар җәннәткә кереп беткәнче, фақат Аллаһ ризалыгы өчен диеп, үзенең карынына Аллаһ хәләл кылган ризыкларны, эчемлекләрне капмаган, эчмәгән кешеләрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушының белән сөендерер. Әлбәттә инде уразага ниятебез фақат, мәсәлән, күпмедер үзебезнең килоларны, үзебезнең гәүдәнең, мәсәлән, инде әйдә әле ябыгым дип, күпмедер үзебезнең авырлыкларыбызны ташлау нияте булырга тиеш түгел, юк. Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгаләнең әҗере өчен дигән шушындый безнең ниятебез булырга тиеш. Һәм шушы ниятебезгә күрә Аллаһ Тәгалә иншаллаһ һичшиксез үзенең әҗер савапларын безгә насыйп итәр. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы Рамазан айларыбызның тоткан уразаларының әҗер савапларын насыйп итсен. Инде һәрберебезгә дә кыямәт көнендә шушы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең вәгъдә ителгән Райян ишекләреннән җәннәткә керергә насыйп итсен. Ва алейкумассалам ва рахматуллаһи ва баракатух.